Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла. Ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Раббың кем дәресләрен дәвам итәбез Аллаһның бөек нигъмәте белән. Һәм инде бүген безнең 14 дәресебез. Без сезнең белән алдагы дәрестә шул инде тәүхид, әсма ва сифат бүлеген өйрәнеп киттек. Һәм инде бүген шуны дәвам итербез иншалла. Чөнки автор нигә шушы без инде тәүхиднең өч төрен алдык. Ар-рубубия, аль-улухия, әсма ва сифат. Ягъни Аллаһны берләү рубубиядә, Аллаһны берләү улюхиядә һәм Аллаһны берләү аның исем-сыйфатларында. Нигә соң автор э, шушыңа шушы бүлеккә күп итеп тукталып үткән, ягъни Аллаһны исем-сыйфатларда берләүдә. Чөнки әйткәнемчә, бик күп адашкан төркем бүген э, нәкъ менә шушы исем сыйфатларда, исем сыйфатлары аркасында. Һәм әйтә, тәүхид әл-әсма ва сифат Ягъни Аллаһны исем һәм сыйфатларда берләүдә нинди кагыйдәләр бар? Аллаһны исем сыйфатларда берләүдә нинди кагыйдәләр бар? Бөек Аллаһ үз-үзен Коръәндә билгеле булган исемнәр һәм сыйфатлар белән тасвирлады. Шул рәвешчә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә хәдисле пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәдисләрдә Аллаһның билгеле булган исемнәр һәм сыйфатлар белән тасвирлады. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, сахабалар, табигиннар һәм дүрт имам, кемнәр ул дүрт имам? Наман ибн Сабит, Абу Ханифа, Малик ибн Анас ибн Малик, Мухаммад аш-Шафи, Ахмад ибн Ханбал, алар барысы да Аллаһны бары тик ул үз-үзен яки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аны тасвирлаган кебек кенә тасвир басыгыз. Бас син, бас. Басып тыңлаймы? Бас. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аны тасвирлаган кебек кенә тасвирларга ярый икәнлегендә ныклы фикер йөрттеләр. Кемнәр? Тәмам Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Сахабалар, табигиннар һәм дүрт билгеле булган дүрт имам, имам Малик, имам Абу Ханифа, имам Шафи, һәм Ханбали болар барысы дагы нәрсә? Аллаһны бары тик ул Аллаһ үзенең китабында хәбәр иткән. Һәм үзенең пәйгамбәре аркылы хәбәр иткән исем сыйфатлар белән генә тасвирларга тиеш икәнен алар нәрсә? Расладылар һәм шуның белән гамәл кылдылар. Шунлык, шуңа күрә чынлыкта Аллаһның исем сыйфатларына килгәндә барысы да бик җиңел һәм аны бары тик төрле алышкан төркемнәр генә авырайта. Бик җиңел, бик җиңел. Ничек ул җиңел? Менә Аллаһ ничек әйтте безгә Коръәндә исемнәре турында, сыйфатлары турында. Аллаһ Раббыбыз ничек әйтте безгә үзенең пәйгамбәре аркылы, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва аның исемнәре, сыйфатлары турында. Без аны нәкъ шулай тасвирлыйбыз. Без аны нәкъ шулай исемлибез. Һәм сыйфатларын ничек Алла безгә әйтте, нәкъ шундый сыйфатлар белән аны сыйфатлыйбыз. Җиңелме? Җиңелме? Ләкин кызганычка каршы төрле адашкан төркемнәр килеп, кайчан бу сыйфатларны, бу исемнәрне бу малай аңламый ахрысы. Бу малай аңламый ахрысы безне. Бу исем әпкиләл теге нидән синан дигән сүз. Бу исем сыйфатларны бу исем сыйфатларны нәрсә үзләренең акыллары, үзләренең зиһеннәре аркылы уздыра башлап, үзләре уйлаганча, үзләренең зәгыйф акыллары аркылы уздыра башлагач, моны авырайттылар. Моны авырайттылар. Чөнки белгәнебезчә, төрле адашкан төркем алар нәрсә? Җиңел булган нәрсәне авырайталар. Җиңел булган нәрсәне авырайталар һәм авыр булган нәрсәне җиңеләйтәләр. Һәм авыр булган нәрсәне җиңеләйтәләр. Аңладыгызмы? Тайып, дәвам итәбез. Мәсәлән, Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Я иблис, Я иблису ма манагака ан тасҗуда лима халакту биядәй. Әй иблис, мин үз кулларым белән барлыкка китергән адәмгә сәҗдә кылдан нәрсә сиңа комаучаулады? Димәк, Аллаһның аның бөеклегенә генә хас тиешле булган ике кулы бар. Аллаһның куллары бар, димәк. Ни, каян белдек без моны? Каян белдек без моны? Аллаһ Коръәндә безгә моны турында хәбәр итте. Җиңелме? Җиңелме? Таеп. Секунд. Икенче аятта Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Васбир лихукми раббика фа иннака би агъюнина васаббих бихамди раббика хина такум." Раббыңның карары чыкканчы сабыр ит, син бит безнең күз алдыбызда. Йокыңнан торганда Аллаһка тәсбихләр әйт. Димәк, Аллаһның барлык бөеклегенә хас тиешле булган күзләре бар. Күзләре бар. Икенче аятта Ва ябка ваҗһу раббика зул җәлали вәл икрам. Бөеклек һәм киң күңеллек иясе булган Раббыңның гына йөзе мәңгелек. Ар-Рахман сүрәсенең 27 аяты. Димәк, Аллаһның аның бөеклегенә генә хас тиешле булган йөзе бар. Без моны каян белдек? Каян белдек? Коръәннән Аллаһ Раббыбыз безгә моны Коръәндә хәбәр итте. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Кешеләрне утка ташлаганда ул, ягъни ут шул вакыт әйтер, өстәмә бармы? Тагын өстәмә бармы миңа кешеләр ташларга дип әйтер. А? Хәл мин мәзид нәгам. Һәм шунда Аллаһ аңа, ягъни утка үз аяк табанын куяр һәм аның аның утының бер өлеше икенче өлешенә керер. Һәм ул шул вакытта Аллаһ нәрсә э, ут нәрсә дип әйтер? Җитәр, җитәр дип әйтер. Бу хадис Бухарида һәм Мөслим җыентыкларында килә. Шушы хадистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның аяк табаны барлыгын тасвирлады. Әллә шулай итеп пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһка җисем бән, җисем бәдән өстәдеме? Без бу барлык сыйфатларны Коръәндә һәм сөннәттә хәбәр иткән ителгәнчә генә раслыйбыз. Әмма берәрсе сорарга мөмкин. Аллаһның нинди күзләре, йөзе нинди, аяк табыннары нинди? Без белмибез. Без белмибез, без бит Аллаһны күрмәдек. Без бит Аллаһны күрмәдек, аны чагыштырмадык. Аны чагыштырып нәрсә юк һәм Аллаһ безгә аның сыйфатлары нинди булуын хәбәр итмәде, дип җавап бирербез. Җавап бирербез. Шуңа күрә без сезнең алдагы дәрестә әйттек, кабатлап үтәбез. Әгәр без әйтәбез икән хәзер кеше дип, кеше дип, Безгә кеше күз алдына килә. Якынча метр 70 буе, ике кулы бар, ике аягы бар, куллары менә шундыйрак бераз, бите менә шундыйрак бераз. Кеше күзеннән. Әгәр дә без әйтәбез икән, фил дип, безнең күз алдына нәрсә килә? Дүрт аяклы зур бер җанвар барлыкка килә. Әгәр без әйтәбез черки дип, бәләкәй генә очып йөри торган бер җан иясе безнең күз алдыбызга килә. Ләкин мин сезгә әйтәм икән, Киро дип, Кира дигән хайван. Кира дигән хайван. Күз алдыгызга нәрсә килә? Я инде даже хайван дип әйтмим, Кира дип әйтәм. Күз алдыгызга нәрсә килә? Беренче сезнең сорау туа. Нәрсә ул Кира? Хайванмы ул? Кешеме ул? Предметмы ул? Үсемлекме ул? Сезнең күз алдыгызга бер нәрсә киләме? Сезнең күз алдыгызга бер нәрсә килми. Чөнки Кира сезнең берегезнең дә ишеткән дә юк, күргән дә юк. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз барлык мисаллардан да бөек. Аллаһ Аллаһ дигәч безнең күз каршыбыз нәрсә? Аппак экран. Бер кеше аны күргән юк. Ләйсә кәмисеге шан. Һәм шуңа күрә без аны бер нәрсә белән чагыштыра алмыйбыз. Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Фәлә тадрибу лиллахи ал-амсал, инналлаһа ягъламу ва антум ла тагъламун." Бер кемне дә Аллаһ белән чагыштырмагыз. Чынлыкта Аллаһ белә, ә сез белмисез. Ә сез белмисез. Ан-Нахл сүрәсе 74 аят. Таип. Шулай ук Раббыбыз әйтте: "Валиллахил мәсәлул әгъла ва хуал газизул хаким." Аллаһка иң бөек сыйфатлар, Аллаһ иң бөек сыйфатларга хас. Ул кодрәтле һәм хакимле. Ул кодрәтле һәм хакимле Ан-Нахл сүрәсе 60 аят. Шуңа күрә өч төрле чагыштыру бар. Дөньяда, безнең тормышыбызда өч төрле чагыштыру бар. Һәм без хәзер сезнең белән э, билгеләп үтәрбез, галимнәребезнең сүзләрен. Кайсы чагыштыру белән Аллаһны чагыштырырга ярый, ә кайсы чагыштыру белән Аллаһны чагыштырырга ярамый. Тайып. Беренче чагыштыру ул мисал китереп чагыштыру. Кыяс әт-тәмсил дип атала. Мисал китереп чагыштыру. Мәсәлән, чагыштыруның бу төрен сез туганнан бирле кулланабыз. Ягъни без туганнан бирле кулланабыз. Кечкенә бала тугач, ул бер нәрсә дә белми. Аның баш мие чиста кәгазь бите шикелле буш була. Бала күрә башлагач та ул иң беренче кемне күрә? Үзенең әнисен күрә. Ул аның фотосын ясаган шикелле баш миенә урнаштыра. Шуннан соң ул әнисенең тавышын ишетә, әнисенең исемен ишетә һәм шулай ук үз, үзенең баш миенә урнаштыра. Әнисенең исемен ишетү белән шул чак аның күз алдына әнисенең кыяфәте килеп баса. Шулаймы? Әни дигәч, әниең килә дигәч, аның күз алдына кем килеп баса? Үзенең әнисенең кыяфәте килә. Чөнки ул әнисен күрде. Аның монда баш миендә калды. Шуннан соң берничә көннән соң ул әтисен, абыйсын күрә башлый. Шулай итеп, гомере дәвамында гыйлем җыелып, зиһенә, зиһенендә урын алып, барлык нәрсәне истә калдырып бара. Шуңа күрә безгә әйтсәләр, Африка кешесе дип. Безнең күз алдына кем килә? Аппак тәнле кеше киләме? Юк, кара тәнле кеше килә. Чөнки без беләбез, без телевизордан күреп белдек, Африка кешеләре э, асылда кара тәнле. Шуңа күрә, мәсәлән, э, э, мәсәлән, без әйтәбез, кара тәнле кеше дип әйтсәк, әнә Африкадагы шикелле кеше дип нәрсә чагыштырабыз. Аңладыгызмы? Аңладыгызмы? Таиб. Мәсәлән, әйтсәк, э, черки дип. Черки. Күз алдыбызына бәләкәй генә, бәләкәй генә җанлык килә. Мәсәлән, ниндидер, ниндидер кешенең, кешенең ниндидер э, бөҗәкне күргәне юк. Әйтәбез, аның канатлары черки шикелле дибез. Черки шикелле. Кем белән чагыштырабыз? Черки белән, чөнки ул черкигә охшаган. Аңладыгызмы? Аның зур зур колаклы кеше әйтәләр, колаклары фил шикелле. Чөнки колаклары, чөнки филнең колаклары зур. Нәрсәне чагыштырабыз? Фил белән чагыштырабыз. Ләкин чагыштыруның бөт бу төрен Аллаһка кулланырга ярамый. Димәк, бу мисал китереп чагыштыруны Аллаһка карата кулланырга ярамый. Мәсәлән, Аллаһ Коръәндә әйтә: "Ва ябка ваҗху раббика зул җәлали вал икрам". Бөеклек һәм киң күңеллек иясе булган Раббыңның йөзе генә мәңгелек. Ар-Рахман сүрәсе. Бу аятны укыганда кайбер кешеләр Аллаһның йөзен күз алдына китерә башлыйлар. Димәк, без инде әйттек бит инде йөзе дип. Без Аллаһның йөзен, мәсәлән, фил белән чагыштыра алабызмы? Юк. Африка кеше белән чагыштыра алабызмы? Юк. Башка нәрсә белән чагыштыра алабызмы? Юк. Ни өчен? Чөнки без Аллаһның нинди икәнен белмибез. Шуңа күрә бу төр чагыштыруны Аллаһка карата кулланырга ярамый. Игътибар итегез, бүгенге дәрес бик мөһим. Мон э, таиб. Һәм шуңа күрә кайбер кешеләр нәрсә дигән Аллаһның йөзе дигән Коръәндә аятны ишеткәч, нәрсә Аллаһның йөзен күз алдына китерә башлыйлар. Һәм үзләренең уй-фикерләрендә булган фотоларны берәмтекләп хәтерләп чыгалар. Моның битеме, юк моныкымы, юк һәм бу дөньяда күргән битләрне Аллаһ белән чагыштыра башлыйлар. Аллаһка карата мондый чагыштыру катгый тыелган. Без бит аны күрмәдек һәм чагыштырырлык нәрсә юк. Шунлыктан Аллаһ әйтте, беркемне дә Аллаһ белән чагыштырмагыз. Чынлыкта Аллаһ белә, ә сез белмисез. Чынлыкта Аллаһ кум. Кум. Чынлыкта Аллаһ белә, ә сез белмисез. Таиб. Э, дәрестән соң шушы булачак, иншалла. Яме. Э, чынлыкта Аллаһ белә, ә сез аны белмисез. Таиб. Э, ә ашаритлар нәрсә эшлиләр? Ашаритлар, ягъни адашкан төркемнәрнең берсе юк. Аллаһның йөзе юк. Әгәр без Аллаһның йөзе бар дип әйтсәк, димәк, ул минем йөземә тиң. Ләкин бер нәрсә дә Аллаһка тиң була алмый дип әйтәләр. Шуңа күрә Аллаһның алар Аллаһның йөзен нәрсә? Инкар итәләр. Ни өчен? Чөнки аларның Аллаһ йөзе дигәч, кемнең йөзе күз алдына килеп баса? Кешеләрнең йөзе күзе килеп йөзенә килеп баса. Бу ялгышлык. Бу бу ялгышлык һәм бу адашу. Һәм бу адашу. Шуңа күрә әгәр әгәр без бүген синең логикаң белән, ягъни шушы ашаритларның логикалары белән барсак, димәк, синең дә йөзең юк. Нигә син үзеңнең йөзең бар дип әйтәсең? Нигә синең йөзең? Чөнки әгәр синең йөзең бар дип әйтсәк, димәк, синең йөзең үрмәкүчкә охшаган. Димәк, я инде син әгәр дә миңа йөз дип йөз бирәсең икән, димәк, син йөзем, йөземне филгә ошатасың. Шундый логика була бит инде. Юк, кешенең йөзе нинди йөзе кешенең? Кешегә тиң булган йөзе. Үрмәкүчнең йөзе нинди? Үрмәкүчкә тиң булган йөз. Э, балыкның йөзе нинди? Балыкка тиң булган йөз. Аллаһның йөзе нинди? Аллаһның бөеклегенә тиң булган йөз. Һәм без аны күрмәдек, бер кеше күрмәде, белмибез. Һәм без аны тасвирлый дагын мисал да китерә алмыйбыз. Шулай иттереп, шуңа күрә алар инкар итәләр һәм Аллаһның сифатларын танымыйлар. Әмма өстә китергән аят мондый чагыштыруның тыелуына ачык итеп шелтә белдерә. Аллаһның аның бөеклегенә генә тиешле йөзе бар, ә безнең йөзебез безнең зәгыйфьлегебезгә тиң булган йөз. Аңладыгызмы? Җиңелме? Җиңелме? Шуңа күрә Аллаһны мисал китерү белән бер нәрсә белән дә чагыштырырга ярамый. Монысы беренче төрле чагыштыру булды. Таип, дәвам итәбез. Икенче, камау, колачлау аша чагыштыру. Кыяс әш-шумул, ягъни колачлау, һәр аңларсың иншалла. Чагыштыруның бу төрен, бу төрен шулай ук э, туган балалар кулланалар. Яңа туган бала сөйләгән кешенең авызын, телен барлыгын күрә. Кешенең авызын, телен барлыгын күрә. Аннан соң ул ишеткән кешенең колагы барлыгын белә. Колагы булгач, колак пәрдәсе булырга тиеш икәнен аңлый. Шуңа күрә без беләбез инде, кешенең колагы бар икән, без инде аңлыйбыз нәрсә? Димәк, кешенең колак пәрдәсе бар. Чөнки без беләбез, колакны күреп беләбез, аның эчендә нәрсә? Колакның пәрдәсе бар. Сабый баланың һәм безнең логика нинди? Шундый була. Без чагыштыруның шушы төре, төрен дә бар тик кешеләргә генә куллана алабыз. Ягъни махлукларга карата. Әмма дә ләкин күпчелек кеше чагыштыруның бу төрен Аллаһка карата куллана. Бу катгый тыела. Шуңа күрә Аллаһ сөйли икән, димәк, аның теле һәм авызы бар дип әйтү дөрес буламы? Юк. Ничек итеп Аллаһ сөйли? Без аны белмибез. Ләкин без беләбез, Аллаһ сөйли. Ни өчен? Чөнки монда безгә Аллаһ Аллаһ нәрсә хәбәр итте. Аңладыгызмы? Аллаһ ишетә икән. Димәк, Аллаһның колагы эчендә безнең шикелле шундый колак барабаннары бар дип күз алдына китерәсезме? Юк. Ничек Аллаһ ишетә? Аллаһ үзенә хас булган бөеклегенә хас булган ишетү белән ишетелә. Бетте, шуның белән без ишекләрне ябабыз. Шуңа күрә бу комау алау, комап алау чагыштыру белән дә шулай ук Аллаһны чагыштырырга ярамый. Аңладыгызмы? Мондый тиңдәшлек тыела. Аллаһ әйтте, "Фәлә тадрибу лиллахил әмсәл, инналлаһ ягъләму ва антум ла тәгъләмун." Беркемне дә Аллаһ белән чагыштырмагыз. Аллаһ белә, ә сез белмисез. Ан-Нахл сүрәсе 74 аять. Таеп. Һәм өченче, ахыргы төр чагыштыру ул да булса бигрәк тә сүзе аркылы. Бигрәк тә сүзе аркылы чагыштыру. Хәзер сез моны аңларсыз. Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Валиллахил мәсәлул әгъла ва хуал газизул хаким." Аллаһка иң бөек сыйфатлар, Аллаһ иң бөек сыйфатларга хас, ул кодрәтле һәм хикмәтле. Бу аятны безгә ничек аңларга? Бу аятта бигрәк тә аша чагыштыру турында сүз бара. Чагыштыруның шушы төрен Аллаһка карата куллана алабыз. Мисал итеп түбәндәге сүзләрне китерә алабыз. Әйтик, бер бай кеше сиңа садака итеп 100 доллар бирә һәм сине сөендерә. Моннан соң, әлбәттә, бу кеше Ла ямши кида. Э, чагыштыру Мисал итеп түбәндәге сүзләрне э, китерә алабыз. Әйтик, бер бай кеше сиңа сәдака итеп 100 доллар бирә һәм сине сөендерә. Моннан соң, әлбәттә, бу кеше рәхмәткә лаеклымы? Лаеклымы? Сине сөендергәч, сиңа акча биргәч. Әлбәттә, рәхмәткә лаеклы. Ә сине гомерең буе ашата, эчертә торган, сиңа хәләл җефет балалар бирүче, саулык, сәламәтлек бирүче Аллаһ Раббыбыз бигрәк тә рәхмәткә лаеклы. Шулаймы? Ничек аркылы чагыштырдык? Бигрәк сүз аркылы. Бигрәк тә рәхмәткә лаеклы. Боларның барысы өчен дә нинди ешлык белән син Аллаһка рәхмәт белдерәсең? Шушы нигъмәтләр өчен. Башка мисал. Башка мисал. Әйтик, кеше күрә. Әйтик, мәсәлән, э, ниндидер кеше, мәсәлән, ничәдер километрга күрә, бик еракка күрә. Аллаһ шундый расстояниега күрәме? Әйе, Аллаһ бигрәк тә күрә. Аллаһ аннан да күбрәк күрә. Ни өчен? Чөнки ул аның күрүе аның бөеклегенә хас һәм ул күргән шикелле бер нәрсә дә беркем дә күрә алмый. Аңладыгызмы? Аңладыгызмы? Шушы бигрәк аркылы чагыштыруны Аллаһ Аллаһка карата кулланырга ярый. Аңладыгызмы? Һәм инде бу Аллаһка карата кыяс әл-әүләгә мисал китереп э, булдыра. Тагын бер мисал. Мәсәлән, без мәсәлән ниндидер э, зур мәсәлән патшадан куркабыз. Патшадан куркабыз, аны хөрмәт итәбез. Аллаһка караганда без бигрәк тә Аллаһтан куркырга тиешбез. Ни өчен? Чөнки Аллаһ бу патшаның да патшасы, башка патшаларның да патшасы, бу патшаны да барлыкка китерүче, китерүче һәм шулай ук безне дә барлыкка китерүче. Һәм инде шушы бигрәк аркылы нәрсә? Бигрәк тә аркылы нәрсә? Аллаһка мисал китерү. Таип. Усул фикх фәне өйрәнүче кеше мәҗбүри рәвештә чагыштыруның шушы өч төрен дә белергә тиеш. Чагыштыруның беренче, икенче төрен Аллаһка карата куллану тыелган дидек. Нинди төрен дидек? Беренче тапкыр, тагын бер тапкыр. Мисал китереп. Аллаһны ниндидер мәхлук белән чагыштырып, чагыштыру, мәсәлән, димәк, әгәр дә филнең колагы бар икән, димәк, Аллаһның колагы шундый дип чагыштыру нәрсә? Катгый тыелган. Катгый тыелган. Я инде, мәсәлән, икенче төр э, чагыштыру нәрсә идек? Комап аулау. Мәсәлән, кешенең колагы бар икән, димәк, аның нәрсә? Э, колак эчендә башка әгъзалар. Аллаһныкы шулай юкмы? Юк. Юк. Аңладыгызмы? Э, һәм өченчесе нәрсә? Бигрәк тә аркылы. Бу бигрәк тә аркылы Аллаһка мисал Аллаһны чагыштырырга әйе. Тем более. Русча була бигрәк тем более. Да, тем более. Если мы, если мы боимся какого-то царя, то мы Аллаха тем более должны бояться. Почему? Потому что Аллах намного могущественней, чем этот царь, чем другие цари. Ведь Аллах создал этого царя и других царей. И через тем более, значит, что? Можно сравнивать Всевышнего Аллаха. Можно сравнивать. А первые два примера нельзя. Аңладыгызмы? Охватывание. Через охватывание. Первое, это что? Это сравнивать Всевышнего Аллаха с созданиями. Аңладыгызмы? Дәвам итәбез. Мугтазилитларның ялгышлыгы нидә һәм ул нәрсәгә нәрсәгә китерелде? Тагын бер тапкыр. Мугтазилитларның ялгышлыгы нидә һәм ул нәрсәгә китерде? Мугтазилитлар дигән ял адашкан төркем, таралган адашкан төркем. Белемсезлек, җәһиллек аларны түбәндәге нәрсәләргә китерде. Түбәндәге нәрсәгә китерде. Һәм боларны игътибар белән тыңларга кирәк. Чынлыкта, чөнки кызганычка каршы безнең тирәдә бүген безнең җирлекләрдә таралган, таралып килә. Һәм э, кешеләр шушы игътикадка ышана башлыйлар. Шушы төрле мөгътазилитләрнең, әшаритларның һәм матуридитларның һәм башкаларның шушы адашкан, Аллаһның изге сыйфатлары адашкан инанулары башка кешеләргә дә тарала, кызганычка каршы. Һәм э, мөгътазилитлар беренчесе охшашлау, тиң, э, тиңләштерү, тәшбих. Алар Аллаһның исемнәрен һәм сыйфатларын ишеткән вакытта, мәсәлән, кул сыйфатын әйтик. Кул сыйфатын әйтәләр, әгәр Аллаһның кулы бар икән, димәк, ул кеше кулына охшаш. Алар аннары соң икенчегә күчәләр. Аңладыгызмы? Болар кемнәр булды? Охшаш, ягъни охшашлау. Алар Аллаһны Аллаһны кемгә? Мәхлукларга охшашлар, мөхтәзилләр. Беренче беренче. Икенче рәвеш өстәү, бирү, образлаштыру. Тәкйиф ягъни. Алар әйтәләр, әгәр аның кулы бар икән, нинди соң ул? Шуннан соң үз уйларыннан куркып икенче нәрсәгә күчәләр. Димәк, Аллаһның кулы бар икән, нинди соң аның кулы дип уйлый башлар. Нигә син уйлыйсың? Аллаһ бит безгә аның турында хәбәр итмәде. Аңладыгызмы? Өченчесе, инкар итү, тәгътил. Әйтәләр, юк, Аллаһның кулы булуы мөмкин түгел. Әгәр аның кулы була калса, ул безнекенә охшаш була иде. Әмма бер нәрсә дә Аллаһка охшаш түгел диләр. Соңыннан икенче, ягъни Аллаһның нәрсә? Кулын инкар итәләр. Чөнки әйтәләр, Аллаһның кулы бар дип әйтсәк, димәк, Аллаһның кулы безгә охшаш була һәм без Аллаһны кешеләргә охшатабыз. Аллаһ бер нәрсә охшамаган диләр. Шуңа күрә Аллаһның кулы юк дип әйтәләр. Ягъни Аллаһ Коръәндә кулы бар дип алар нәрсә әйтәләр? Аллаһның кулы, кулы юк дип инкар итәләр. Бу адашу. Дүртенчесе шәригать текстларын бозу, үзгәртү, тәхриф. Кул сүзе күз алдына көч-куәт мәгънәсен тота. Йөз сүзе әҗер дип әйтәләр. Ягъни Аллаһ кулы бар дип әйтәләр. Алар нәрсә? Юк, Аллаһның кулы түгел, бу Аллаһның көч-куәт дигән мәгънәне аңлата диләр. Ярый, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларга сөйләде, Аллаһның кулы бар дип. Кулы бар дип. Бер сахаба да булса әйттеме? Юк, юк. Аллаһның кулы нинди дип сорау бирдеме? Ягъни Аллаһның кулы түгел, ул көч-куәт аңлата. Ягъни пәйгамбәребез шундый сүзләр әйттеме? Әйттеме? Юк. Ә нигә син бүген шундый сүзләр әйтәсең? Нигә син шулай шундый сүзләр әйттеләр? Бер сахаба да әйтмәде, бер табигин дә әйтмәде, хәтта пәйгамбәребез дә әйтмәде нәрсә дип? Аллаһның кулы бар дип әйтергә ярамый. Аллаһның йөзе бар дип әйтергә ярамый, Аллаһны э, болай итеп ошатырга ярамый дип әйттеләрме? Юк. Болар шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтмәгән, сахабалар әйтмәгән сүзләрне син бүген нигә әйтәсең? Син бүген нигә әйтәсең? Алар динне белүчерәк түгел иделәрмени? Алар Аллаһтан куркучырак түгел иделәрмени? Әйе. Әгәр сиңа төш килә икән, сорабилар. Әгәр сиңа төш килсә, Аллаһ, Аллаһ төшеңә Аллаһ керсә, бу мөмкин түгел. Димәк, бу синең төшеңә кем керде? Шайтан. Шайтан, чөнки Аллаһны бер кеше күрмәде һәм без аны күрә алмыйбыз. Без аны күрә алмыйбыз, белмибез. Шуңа күрә бу, димәк, нәрсә? Шайтан синең төшеңә керде. Таип, дәвам итәбез. Һәм шулай итеп без атап үткән чагыштыруның беренче ике төрен Аллаһка карата куллану башлаулары, куллана башлаулары, менә бу э, адашкан төркемнәр, мөхтәзилитлар, аларның ялгышлыгына сәбәп булды. Әмма бездән алдан булган сәләфләребез, сәләф, э, ягъни безгә кадәр булган сахабалар, табигыннар Коръәндә һәм сөннәттә килгән Аллаһның барлык исемнәрен һәм сыйфатларын да охшашсызлык, рәвеш өстәүсез, инкар итүсез, үзгәртүсез белән расладылар. Үзгәртүсез белән расладылар. Шушы темада булган кайбер ялгышлыклар. Игътибар итегез. Әйткәнемчә, болар шушы ялгышлыклар, шушы адашкан төркемнәр безнең җирлекләрдә таралганнар. Игътибар итегез. Ике юнәлеш бар. Беренче ашаритлар һәм матуридитлар. Ашаритлар һәм матуридитлар. Ашаризмга нигез салучы ул Абу Хасан әл-Ашгари. Ягъни бу төркемне башлаучы кем? Абу, Абу Хасан әл-Ашгари. Шуңа күрә игътибар итегез, бик мөһим мәсьәлә. Каян белергә безгә иң адашкан төркеме бу адашмаган төркеме? Галимнәребез әйтүенчә, һәрбер адашкан төркемнең кеме бар? Башлыгы бар. Һәрбер адашкан төркемнең башлыгы бар. Пәйгамбәребездән соң, сахабалардан соң килгән ниндидер бер кеше. Башлыгы бар. Ләкин безнең динебезнең башлыгы кем? Кем? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә шушы ашаризмга нигез салучы Абу Хасан әл-Ашгари, ә матуридизмга нигез салучы Абу Мансур әл-Матуриди. Менә шушы бу Абу Хасан әл-Ашгари һәм Абу Мансур әл-Матуридиның акылыннан чыккан алар шушы нигез салган, алар төзегән шушы адашкан төркемнәр. Алар икесе дә әл-Күлләб, Күлләбитләр мәзхәбе, исемле кешенең эзеннән баручылар иде. Шушы ике юнәлеш тә үзләреннән алда булган җәһмитләр һәм мугтазилләргә ияреп алар Аллаһның сыйфатларын бозучылар, үзгәртүчеләр. Аллаһның сыйфатларын үзгәртүчеләр кемнәр? Ашаритлар һәм матуридлар. Әйе. Абу Мансур әл-Матуриди, матуридларның башлыгы. Җәһмитләр Аллаһның барлык исемнәрен һәм сыйфатларын инкар итәләр. Алар Аллаһның рәхимле дип әйтергә безнең хакыбыз юк диләр. Чөнки без шулай дип әйтсәк, димәк, аның ярлыкаулык йөрәге бар. Һәм әгәр аның йөрәге бар икән, димәк, аның әгъзалары бар. Димәк, ул кеше кебек. Юк, юк, без моның белән Аллаһ мисал бир, без моның белән Аллаһка мисал бирәбез. Шуның өчен Аллаһны рәхимле дип әйтергә безнең хакыбыз юк. Аллаһ рәхимле түгел дип әйтәләр. Күрәсезме? Күрәсезме? Хәтта Аллаһның рәхимле икәнен икәнен инкар итәләр. Ничек итеп авыр итеп баш аркылы уздыргач, ниндидер тупикка килеп чыга. Димәк, без Аллаһны рәхимле дип әйтсәк, димәк, аның йөрәге бар. Әгәр Аллаһның йөрәге бар дип әйтсәк, димәк, аның әгъзалары бар. Әгәр Аллаһның әгъзалары бар дип әйтсәк, димәк, без аны кешегә тиңлибез. Ничек авыр? Ничек авыр? Киттеләр, нәрсә? Еракка киткән саен, еракка киттеләр, субханалла. Еракка киткән саен, еракка киттеләр. Шуңа күрә син Аллаһның рәхимле, юк, Аллаһның рәхимлеген инкар итәсең икән, Син курыкмыйсыңмы, Аллаһ сиңа рәхимле булмас дип, субханалла. Агузбилла. Ягъни алар логикалары, аргументлар китереп, логикалы аргументлар китереп, шәригать дәлилләренә нәрсә инкар итәләр. Шуңа күрә, әгәр кешенең логикасы шәригать дәлилләренә каршы килә икән, без нәрсәне өскә куябыз, өстен куябыз, кем әйтә? Логиканымы, әллә шәригатьнең дәлиленме? Шәригатьнең дәлилен. Әгәр шәригатьнең дәлиле безнең логикага каршы килә икән, ягъни безнең логикабыз аңламый икән, нәрсәне өскә куябыз? Шәри алар нәрсә эшлиләр? Алар үзләренең логикаларын шәригать дәлилләренә өстен куйдылар. Субханалла. Таиб. Алардан соң мугтазилитләр барлыкка килделәр бу кешеләрдән соң. Юк, әй, җәхмитләр, безнең бу исемнәрне инкар итәргә хакыбыз юк дип әйттеләр. Алар бит Коръәндә килделәр. Безнең Коръәннән инкар итүгә хакыбыз юк, ләкин Аллаһның сыйфатлары юклыгында без сезнең белән ризалашабыз. Без Аллаһның исемнәрен раслыйбыз, ләкин сыйфатларын кире кагабыз диделәр. Нәрсә? Аллаһның нәрсәләрен? Сыйфатларын кире кактылар. Аллаһ рәхимле, ләкин рәхимлеккә ия түгел диделәр. Аллаһ ишетүче, ләкин ул ишетми. Аллаһ күрүче, ләкин ул күрми, дип әйтәбез диделәр. Кызыкмы? Адашу икәне бит акыл иясенә бу сүзләрнең адашу. Ничек? Аллаһ күрүче, ләкин ул күрми. Аллаһның күзе бар, ул күрми. Аллаһның колагы бар, ул ишетми. Аллаһны кешегә караганда да түбән сыйфатлар белән сыйфатларлар. Кешенең колагы бар, кеше ишетә. Кешенең күзе бар, күзе белән кеше күрә. Алар нәрсә әйтәләр? Аллаһның күзе бар, ул сукыр. Аллаһның колагы бар, ул чукрак, ишетми. Аллаһны кешедән дә түбән булган сыйфатлар белән сыйфатлар. Бу нәрсә? Бу адашу. Һәм моның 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 нәтиҗәсе нәрсәдә? Сәбәбе нәрсәдә моның? Бу беренчедән аларның җәһиллекләрендә гыйлемнәре юк икәнендә һәм шушы шәригатьне үзләренең логикалары аркылы уздырып, уй фикерләре аркылы уздырып, үзләренең аңлауларын шәригать текстларына нәрсә өстен куялар. Ә кешенең аңлавы нинди? Зәгыйф. Зәгыйф. Чөнки әгәр чөнки ул алар дәвам иттеләр. Чөнки әгәр ул ишетә, күрә дип әйтсәк, димәк, аның башы бар, аның чәчләре бар, колаклары бар, димәк, аның җисеме бар дип әйттеләр. Алар Аллаһның сыйфатларын инкар итеп, шундый логикалы аргументлар китерделәр. Шулай итеп, Аллаһка рәвеш бирергә өстәүче, тырышучы кешеләр бар, мукәйеф, шулай ук. Монысы өченче төркем. Аллаһның кулы нинди? Аяк табаннары нинди дип сорау бирәләр. Аллаһның йөзе нинди? Ничек итеп Аллаһ күтәрелә дип сорау бирәләр. Бу шулай ук тыелган. Бервакыт имам Маликә бер кеше сорау бирде. Аллаһ әйтә, рәхимле тәхеткә рәхимле тәхеткә гарешкә күтәрелде дип әйтә дип. Бу без нәрсә? Таха сүрәсендә 5 аят. Аллаһ тәхетенә күтәрелде. Ничек итеп ул күтәрелде дип имам Маликә сорау бирде бу кеше. Имам Малик башын түбән иде, тирләп чыкты һәм соңыннан башын күтәреп әйтте, калкулыкка, ягъни аның тәхеткә күтәрелүе билгеле, калкулыкка ничек күтәрелү билгеле, ләкин ничек итеп сорау акылга сыймаслык һәм моңа ышану мәҗбүри, ә ничек итеп дигән сорау бирү бидәгать була диде. Бидәгать була диде. Шулай ук Аллаһның мәхлукларга охшаткан, тиңләштергән кешеләр бар. Әйткәнебезчә, Аллаһка тиң булган бер нәрсә дә юк. Бу шулай ук тыелган. Аллаһның кулы минем кулым шикелле дип әйтмә. Бу катгый тыелган. Бу катгый тыелган. Шуңа күрә бүгенге дәресебезне йомгаклап, бүгенге дәресебезне йомгаклап бер ничә җөмлә белән шушы бүген үткән теманы кабатлап үтәбез. Интәбих. Интәбиху. Аллаһның исем сыйфатларына килгәндә без әйттек, бик җиңел дидек. Нәрсә әйттек? Аллаһ ничек Коръәндә әйткән, без шуны кабул итәбез. Пәйгамбәребез безнең сөннәтендә ничек әйткән, без шуны кабул итәбез. Дәрес бетерергә күп калмады, иншаллаһ. Ишетәсеңме син мине? Дәрес бетерергә күп калмады, иншаллаһ. Э, синең белән сөйләшәбез, иншаллаһ. Аллаһның исем сыйфатларында бар нәрсә дә билгеле. Аллаһ ничек безгә хәбәр итте, ничек безгә хәдистә хәбәр итте, без боларны кабул итеп алабыз. Монысы беренче нәрсә. Инкар итмибез Аллаһның исем сыйфатлары. Аллаһ әйтте икән, кулы бар икән, кулы бар бетте. Шулай ук үзгәртмибез мәгънәсен. Кул нәрсә ул? Кул ул кул. Без әйтмибез, кул ул көч куәт дип, кул башка нәрсә әйтмибез. Йөз, йөз ул рәхим шәфкать әйтмибез. Аллаһның йөз ул йөз, кул кул. Ләкин нин һәм нинди дигән сорауны Э, Аллаһның кулы бар икән, ләкин кулны нәрсә? Аллаһның мәхлуклар белән чагыштырмыйбыз. Аллаһның йөзе бар икән, аның йөзен мәхлуклар белән чагыштырмыйбыз. Нинди кул, нинди йөз, ничек дидек? Аллаһның биеклегенә, аның э, биеклегенә хас булган йөз һәм хас булган кул. Һәм шуңа күрә адашкан төркемнәргә килгәндә, э, инде мин мөрәҗәгать итәм бүген безнең халкыбызга, мөселманнарга. Шушы адашкан төркемнәргә эләкмәс өчен нәрсә эшләргә соң? Ничек итеп безгә дөрес юлдан барырга, пәйгамбәребезнең юлыннан барырга? Беренчедән, иң ачык дәлил, ап-ачык тәмиз булып тора, ягъни сыйфатлау булып тора. Һәрбер адашкан төркем нәрсәсе бар дидек? Нәрсәсе бар? Башлыгы бар. Башлыгы бар. Әгәр сине бүген нинди төркемгә чакыралар икән, һәм ул төркемнең анда Абу Мансур булсынмы ул, Әл-Ашари булсынмы ул, Тәкыетдин Ан-Набхани булсынмы ул, Сәид Кутси булсынмы ул, кем генә булмасын, Ильяс булсынмы ул, кем генә булмасын, димәк нәрсә? Бу адашкан төркем. Һәрбер адашкан төркемнең башлыгы бар. Аны шушы төркемне уйлап чыгаручы, шушы башы белән шушы аңа шәригатьнең шәригатькә яңа нәрсәләр кертүче башлыгы бар. Шулаймы? Һәрбер төркемдә анда нәрсә? Адашкан төркемдә галимнәр юк. Нинди генә адашкан төркемне алма, аларның галимнәре юк. Әйе, алар әйтәләр, безнең галимнәребез бар дип. Безнең галимнәребез бар, ләкин ул галимнәр түгел. Кемнәр ул галимнәр? Пәйгамбәребездән башлап, пәйгамбәребез сәхабәләр турында әйтте. Кемнәр аларның галимнәр икән? Табигиннәр. Табигиннәрдән соң килә, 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 килә. Алдагы галимнәр башка галимнәргә менә бу галим, менә бу галим, менә бу галим дип нәрсә? Шәһадәт бирделәр. Хәтта бүгенге көнгә кадәр шул ук мәсәлән безнең 2000 нче елда яшәгән шейх Усаймин, шейх Альбани, бүген яшәгән шейх Фаузаннар, шейх Абдул Мусар Габдлар, алар аларның алдан килгән галимнәрдән аларга нәрсә? Аларга тәския, шәһадәтләр бар. Бу галим дигән. Аңладыгызмы? Менә шундый ул галим була. Ә бүген ниндидер каяндыр анда сез уйлап тапкан, әллә инде әллә каян килеп чыккан галимнәр ул сезнең өчен генә галим. Хакыйкатьтә алар нәрсә? Алар галимнәр түгел. Шул ук алыгыз да шул э, матуридларның башлары. Шул э, Әл-Мансур кем дигән безнең исемен? Ә? Абу Мансур Әл-Матуриди. Шуның бер вакыт без китабын укыдык. Юри генә алдык та бер кешенең шуның китабын укыдык. Бер көндә утырып та аның тормыш юлын укыдык. Кем икән бу дип, кызык өчен генә. Әллә каян бер билгеле булмаган, әллә каян чыккан бер кеше, субханалла. Шуңа кешеләр бүген иярәләр. Шуңа кешеләр буялар. Шуңа күрә һәммәсе икенче дидек, әйме? Өченчесе адашкан төркем. Беренче нәрсә дидек, аның башлыгы бар дидек. Икенчесе нәрсә дидек? Э, алар арасында галимнәр юк дидек. Өченчесе нәрсә? Өченчесе нәрсә? Алар үзләренең шәһәвәтләре аркылы иярәләр. Дөрес юлдан баручы пәйгамбәребезнең юлыннан баручы кешеләр алар башта Коръәннән, сөннәттән игътикад, ниндидер әмер ишеткәннән соң, шушы э, дәлилләргә, шушы әмерләргә үзләренең игътикадларын төзиләр. Ләкин адашкан төркем нәрсә эшли? Башта үзләренә игътикад алалар, күңелләренә ярый торган, үзләренә ошый торган. Шуннан соң аңа нәрсә? Дәлилләр эзли башлыйлар. Дәлилләр эзли башлар һәм инде Коръәннән, сөннәттән дәлил таба алмагачтын, мутәшәбих без алдык, э, охшашлы аятлар. Төрлечә мәгънә, төрле мәгънә чыгарып алган аятларны алып, шуннан үзләренә теләгән мәгънәләр чыгаралар. Аңладыгызмы? Аңладыгызмы? Шуңа күрә дөрес юл нинди ул? Нинди юл? Дөрес юл нинди ул? Нинди ул дөрес юл? Ничек безгә белергә кеше дөрес юлдамы? Әгәр кеше әйтә икән Коръән сөннәт дип һәм сәхабәләрне аңлау, димәк бу дөрес юл. Әгәр син дәресләрдә ишетәсең икән, бу кеше гел аятлар китерә, пәйгамбәр һәрберсенә аятлар китерә. Аятларны ничек китерә? Билгеле булган тәсвир э, бу аятларга тәсвир тәфсир ясаучы тәфсир тәфсирчеләүләрнең э, аңлатмаларын китерә. Сахих хәдисләр китерә. Сахих хәдисләр китерә. Сәхабәләрнең, э, табигиннәрнең сүзләрен китерә. Димәк, бу иншалла кеше нәрсә? Туры юлда. Ә инде сез күрәсез икән, бу дәрестә гел мин шулай уйлыйм, теге шулай уйлый, безнең әби-бабаларыбыз шулай эшләгән, шулай булган, болар ваххабитлар, болар тегеләр дип сөйли икән, бу нәрсә? Бу э, нәрсә? Үзенең хавасына, үзенең теләгенә иярүче кешеләр, теләгенә иярүче кешеләр. Шуңа күрә баракаллаһу фикум, шуңа күрә дин ул дин ул дин ул җиңел. Дин ул җиңел. Аллаһ субхана тәгалә безгә бу динне җиңеллек өчен, безнең тормышыбызны, безнең көнкүрешебезне җиңеләйтер өчен җибәрде. Коръән һәм сөннәт. Коръән һәм сөннәт. Аллаһ субхана тәгалә Коръәндә әйтә: "Фа ин таназагтум фи шайин фардуху иля Аллаһи ва расулих". Әгәр сез ни дә булса каршылыкка килдегез икән, аны Аллаһка һәм аның илчесенә әйләндереп кайтыгыз ди. Әйләндереп кайтарыгыз ди. Шуңа күрә динең ул җиңел. Коръән һәм сөннәт сәхабәләрнең аңлавы. Һәм инде безнең һәрберебез шушы Коръән һәм сөннәткә, сәхабәләрнең аңлавына әйләнеп кайтсак, без барыбыз да нәрсә? Туры юлда булыр идек. Туры юлда булыр идек. Бүген беребез мин матуридит ди, беребез мин ашарит ди, бересе, берсе мин ихван ди, берсе мин суфи ди, берсе тагын кем ди, әллә кем ди. Ә кайсы соң сезнең дөресегез? Кайсы соң дөресеге? 74, бүген 73 төркемнең барысы да бар. Кайсы соң аның дөрес? Пәйгамбәрбез саллаллаху әйтте бит, миннән соң сез күп төрле капма-каршылыклар күрерсез диде. 70 ничә төркем аларның барысы да бүген бар дип әйтәләр. Һәм сахабалар әйтәләр, эй Аллаһның илчесе, кайсы соң аларның дөрес булыр дип шушы төркемнәрен дип әйтер. Әйттеләр, нәрсә диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм? Мин бүген нәрсәдә һәм сез нәрсәдә? Менә минем юлымда һәм сезнең юлында булган төркем нәрсә? Дөрес юлда булачак диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Шуңа күрә бүген дөрес юлда баручы Абу Мансур да түгел, Ашарит та түгел, Такыетдин да түгел, Әл-Кальдауи да түгел, беркем дә түгел. Кем туры юлда баручы? Мөхәммәд һәм аның сахабалары. Мөхәммәд һәм аның сахабалары. Шуңа күрә син Мөхәммәд сахабалар юлыннан иярәсең икән, иншаллаһ туры юлда булырсың. Әгәр дә алар аннан иярмисең икән, пәйгамбәребез юлыннан бар иярмисең икән, шәһадәт әйткәндә әйтмә ла илаһ иллаллаһ Мөхәммәд расулуллаһ. Мин шәһадәт шәһадәт китерәм. Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк һәм Мөхәммәд аның илчесе дип шәһадәт китермә. Ә киресенчә әйт, мин шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк һәм Тәкыутдин Набхани Аллаһның илчесе дип. Я инде Абу Мансур Аллаһның илчесе дип. Я инде мин үзем Аллаһның илчесе дип шәһадәт китер, димәк, үзенең теләкләрең артыннан иярәсең икән. Ну шулай бит инде. Моны бит инде бу җиңел нәрсәне хәтта садик баласына аңласаң да аңлар. Аңлар, баракаллаһу фикум. Шуңа күрә Аллаһтан сорыйбыз инде, Аллаһ субхана тәгалә безне туры юлдан алып барып, инде кыямәт көненә кадәр шул туры юлда булып, пәйгамбәрнең сөннәтеннән барып, һәм инде шулай ук бүгенге көндә берәр кеше адашкан икән, шушы адашкан төркемнәрен дә Аллаһ субхана тәгалә инде шул мөселманнарыбызның, кардәшләребезнең йөрәкләренә һидәят салып, аларны шул туры юлга бастырсын иде. Һәм инде безнең җирлекләребездә шул төрле адашкан төркемнәрне алып атып, бер, без, бер, безнең бар, бар мөселманнардагы Коръән һәм сөннәт аркылы җыеп инде шушы безгә ислам көче биреп, ислам нуры биреп, өйләребезгә, йөрәкләребезгә, мәчетләребезгә, илләребезгә тынычлыклар биреп инде шушы туры юлда яшәп, Лә илаһа иллаллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ сүзләрен әйтеп инде Аллаһка туры юлда кайтып, ак йөзле булып кыямәт көндә э, буларыбызны сорыйбыз. Субханак Аллаһумма бихамдик ашхаду ан ла илаһа илля ант астагфирука ва атубу илейк.